Пакистанның Карачи шәһәрендә полиция кораллы сугышчыларга каршы рейдлар үткәрде. Бер көн элек анда Талибанның югары башлыкларының берсе Хәзрәт Али үтерелгән иде. Полиция мәгълүматларына караганда, Пакистанның шушы иң зур шәһәрендә террор һәм башка төрле җинаятьчел төркемнәргә катнашы булуда шикләнелгән йөзләрчә кеше тоткарланган. Россиянең Газпром ширкәте башлыгы Алексей Миллер Таҗикстанда илнең президенты Эмомали Рахмон белән очрашты. Сөйләшүләрдә сүз яңа газ һәм нефть ятмаларын эшкәртү турында барды. Миллер Газпромның шул ятмаларны эшкәртүне үзенә алырга теләвен хәбәр итте. 2010 елдан бирле Газпром Таҗикстан төньягындагы 2 газ ятмасын эшкәртүгә инде $150 миллион сарыф иткән. Босниянең көнчыгышында медэкспертиза белгечләре 90-нчы елларда барган сугыш корбаннары җәсәтләрен тикшерә башлады. Алар Дрина елгасында буа кырылып, судан ачылган елга төбендә табылды. 2 ел элек нәкъ шул тирәдә генә Босниянең 200 мөселман калдыклары табылган иде. Украинаның Кировоград шәһәрендә яуган каты яңгырлар нәтиҗәсендә медицина университетының тулай торган су басты. Яңгыр йөзләгән студент яшәгән йортның түбәсен төзекләндерү вакытына туры килде. Грузиянең иң зур балалар хастаханәсендә уку бүлмәсе ачылды. Лейкемиядән дәваланып озак вакыт хастаханәдә ятарга мәҗбүр булган балалар биредә укуларын дәвам итә алачак. Яңа уку бүлмәсе Грузиянең сәламәтлек саклау һәм мәгариф министрлыгының уртак тырышлыгы аркасында булдырылды. Татарстан башкаласында дәвам иткән Иран һәм Татарстан хатын-кызлары дуслыгы атнасы кысаларында татар-мөселман хатын-кызлары киеме күрсәтелде. Чарада Иранның Казандагы консулы да катнашты. Дуслык атнасы Иран консуллыгы, Татарстан мәдәният министрлыгы һәм Татарстанның мөселман хатын-кызлары берлеге ярдәмендә оештырылды.